Бисмиллаһир рахманир рахим. Миһурбан һәм мәхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Игътибарыгызга бөтен дөнья татарларының Башкортстан вәкиллеге һәм Башкортстан татарларының милли-мәдәни автономиясенең Бөек Ислам тәгълиматына багышланган дини-иҗтимагый программасының бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Әссәламәгаләйкүм, газиз милләт! Ислам календарында сәнәи һиҗрия 1441 ел дәвам итмәктә. Инде айларның солтаны Рамазан аена аяк бастык. Сезләргә бу мөбарәк айның һәр көненә җәүһәр күңел түребездән бер сөю китердек. Теләдек ки, бу мәхәббәт белән авыз ачыгыз. Ширбәтләр белән килдек яннарыгызга, салаватлар белән килдек. Теләдек ки, Рамазанның бәрәкәте белән керик сезнең күңелгә. Хөрмәтле вә гыйззәтле телевизор караучылар! Бүген Мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында Гомум Русия мөселманнарының Үзәк Диния нәзаратының рәисе Шәйхел-Ислам, остазыбыз һәм әдип Сафа улы Талгат Таҗетдин галиҗәнаплары. Ул сезләрне Рамазан ае белән сәламли. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллахи ва бихи настаин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмаин. Дин мөбинде мөхтәрәм азиз кардәшләрем, иманлы бәндәләр, ватандашларым, җөмләгезне гомум Русия мусульманнарының үзәк диния назараты исеменнән 1441 елымызның Рамазан шәрифе белән җан күңелдән тәбрик итәм. Аллаһы Тәгалә мөбарәк кылсын. Шатлык, сөенечләр белән, сәламәтлектә, иминлектә Аллаһның бу олы сынавында үтәргә насыйп әйләсә иде. Илләребезгә тынычлык, иминлекләр һәм үзебезгә, иманыбызга да куәт, бөтен хәерле изге эшләребезгә яңадан да башлангыч булып бу Рамазан шәрифебез куәт һәм дәртләребезне арттырса иде. 23 апрель кояш баю белән пәнҗешәмбе көн Аллаһ насыйп итсә, Рамазан шәрифебезнең башы. Беренче тәравихыбыз укыла, Аллаһ насыйп итсә. 24 апрель беренче көне. Быелыбызда тәкъвимебез буенча, бөтен ислам дөньясы өчен кабул ителгән тәкъвимебез буенча, иншалла, 24 май көне гаетебез дә булачак. Иминлек, шатлыкларда Аллаһ Тәгалә күрергә насыйп әйләсә иде. Рамазан шәриф бөтен 12 айның арасында олы бер мөбарәк ай. Дин безнең нигезе бишкә нигезләнгән булса, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткәнчә, Аллаһның берлегенә ышану, көненә тәүлеккә биш вакыт намазны үтәү, Рамазан аенда руза тоту, хәле булган, нисаб кадәр малы булган кешеләргә, малыннан ятим фәкыйрьләргә, мескеннәргә зәкятны бирү һәм гомереңдә бер тапкыр хаҗ кылу. Дин мөбинебезнең биш рөкеннән берсесе менә шушы айда үтәлә торган була. Әллә нәрсә эшлисе юк. Утын да кисәсе юк, җир сукалыйсы да юк. Ансысы үз нәүбәте белән бара, Аллаһ насыйп итсә. Яз булгачтын эш җитәрлек, ләкин бу айда бу олы гыйбадәтне, ураза тотуны үтәү, ашамыйча, эчмичә тору. Көндез вакытында ир белән хатын мөнәсәбәтләреннән дә тыелу. Үзеңнең шәһвәтләреңә хуҗа булу. Бер нәрсә эшләмәү дә гыйбадәт булуы мөмкинмени? Аллаһ Раббул Иззә Коръән Кәримендә Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба аләлләзина мин кабликум ләалләкум таттакун ди. И иманлы бәндәләрем, сездән элек булган милләт халыкларга да, өммәтләргә дә язылган шикелле, сезгә дә ураза тоту язылды, фарыз ителде. Шаять ки тәкъвалардан булырсыз. Руза тотудан асыл максат, теләгебез Аллаһның кушканын үтәү һәм максат, теләк тә анардан тәкъва булырга тырышу. Тәкъвалар кемнәр? Аллаһ кушканча яшәргә тырышкан кешеләр. Азабыннан куркып, рәхмәтен өмет иткән бәндәләр. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримнең бик күп сүрәләрендә, аятларында Аллаһ Тәгалә тәкъваларны сөя ди. Тәкъвалар сөйләгән сүзләрендә, эшләгән эшләрендә, хәтта уйлаган фикерләрендә дә Аллаһның кушканын үтәп, тыйганнардан тыелырга тырышучылар. Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва саллям да аңлата. Тәкъвалык Аллаһның кушканын үтәү, тыйганыннан тыелу. Бу тышкы кыяфәте. Ләкин Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва саллям әт-тәкъва һәһүнә, әт-тәкъва һәһүнә. Тәкъвалык менә монда ул, йөрәктә ул ди. Аллаһның кушканын үтәп тыйганнан тыелу солдат шикелле генә есть дип кенә түгел, бәлки күңел белән шатланып, сөенеп, Аллага шөкер мин бу якты дөньясында Аллаһның бәндәсе итеп яратылган. Маймыл да түгел, хайван да түгел, чуалчан да түгел, таш та түгел, агач та түгел. Адәм баласы мин. Аллаһ Раббымны таныган бәндәсе мин. Намазларымны да үтәргә тырышам. Менә Рамазан ае килде исә, рузасын да тотам дип. Бу мөбарәк айга керәбез. Мән ләм яда кауля зури вәл амәлә бихи, фәләйсә лилләһи хаҗәтун фи ән яда таамаху ва шарабаху. Берәү ураза мин дип ашамый эчми йөри торган булса, шул ук вакытта ялган сүздән, берәүләрнең гайбәтләрен чәйнәүдән, яла ягулардан, сүз йөртүдән тыелмаган булса, Алла Тәгаләнең, Раббыгызның хаҗәте моның уразасында юк ди. Уразаның тышкы билгесе ашамау, эчмәү. Анардан тыелып тору, таң аткан вакытыннан алып, кояш байганчыга кадәр. Ләкин эчкесе, бөтен күңелеңне жаңартасың. Бу вакытта вакытыбыз искиткеч күп. Карасаң, 17-18 сәгать буена бөтен гомеребез ашап-эчеп, ашхана белән бәдрәф арасында гына үтә икән. Ә бу айда уйланырга да, фикерләргә дә, чамаларга да вакытыбыз бик җитәрлек. Шуның өчен бу аебызны үзебезнең үткән 11 айдагы булган кимчелек хаталарыбызны хакында да акылыбызны йөртергә. Хаталарыбызны аңлап гөнаһларыбыздан тәүбә кылырга, ниятләребезне жаңартырга һәм ул гөнаһларның да гафу ителүенә, тоткан рузаларыбызның да кабуллыгына сәбәп булыр өчен бу айда изгелекләрне күбрәк иттереп эшләргә. Вакытыбызны әрәмгә телевизор алдында гына терәлеп утыруга түгел, буш сүз сатып утыруга гына түгел, бәлки туган тумачаларыбызның да тормышларына карарга, туганлык элемтәләрен ныгытырга. Бигрәк тә менә хәзерге көндә илебезгә бөтен дөньяга зур бер бәла ваба килгән вакытында коронавирус дигән. Шушындый вакытта да урамда да күрешмибез. Күрешүләр дә сирәк. Шалтыратып булса да, хәбәрләшеп булса да, мохтаҗлыкларына нинди булса да ярдәм итергә, һич булмаса, Ау бикәлимәтин тайибә, татлы тәмле сүз белән генә булса да, юатышырга, уртабыздагы дуслык мәхәббәтләрне арттырырга тырышырга тиешлебез. Шул вакытта рузаларыбыз һичшиксез хәерле изге нәтиҗәләргә җиткерәчәк. Аллаһ Раббул Иззә хадисе кудусида әйтә: Ас-сауму ли ва ана аҗзи бихи. Руза тотуыгыз тик миңа гына багышланган. Намазларны да, зәкятләрегезне, хаҗларыгызны да багышлыйсыз. Ләкин рузада бу ихласыгызны, чынлыгыгызны миннән башка беркем күрми. Шуның өчен дә рузагызның әҗер савабын үзем бирәчәк, мин бирдем исә тулысынча бирәчәк, үлчәмичә бирәчәк ди Аллаһ Раббул Иззә. Ядау шәһвәтәһу ва таамаху мин әҗли. Руза тоткан вакытында хәләл икмәгеннән, ризыгыннан да, суыннан, чәеннән дә тыела минем өчен. Аның әҗер савабында Үлчәмичә бирәчәкмен, ди Аллаһу Раббул Гыйззә. Лиссаими фәрхатани яфрахухума. Ураза тоткан бәндә. Анарга ике шатлык сөенеч бар, берсе дөньяда. Ашыгып, сусап, кояш байган вакытында хәләл ризыкка җитешеп авыз ачкан чагында сөенәчәк. Икенче, һич югалмас, мәңгелегендәге булган Раббысы хозурына кайткан вакытта, җәннәтләренә ирешкән вакытында дәрәҗә һәм кадер белән шатланачак, ди Аллаһ Раббул Гыйззә хәдисе кудсида. Менә бу Рамазан шәрифебездән өмет ителгән хәерле нәтиҗәләргә дә ирешергә Раббым Аллаһ насыйп әйләсен. Бик күп яшьләр дә хәзер ураза тота. Кайберәүләр яңа гына ниятләнеп, мин дә быел ураза тотам дип керәләр. Аллага тәвәккәл, Аллага тапшырып керешик. Аллаһ Раббул Гыйззә куәтләребезне бирер. Иншаалла, бу Рамазаныбыз бу авырулардан да, бу бәлаләрдән дә котылуларыбызга сәбәп булыр. Җыйнаулашып, өйләребездә булса да, догалар кылышып Аллаһдан сораган вакытыбызда руза тоткан бәндәнең догасы белән Раббысы арасында бернинди пәрдә юк дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Мөбарәк булсын Рамазан шәрифләребез. Киләчәкләрен дә шатлык сөенечләрдә күрүләребезне насыйп әйләсә иде. Онытмыйк шунсын да. Рамазан ае, шәһру Рамазан аллази унзила фихил Куръан, Рамазан ае Куръан ае. Бераз бераз гына булса да, бу аебызда Куръан Кәримне укырга, укырга өйрәнергә тырышырга, хаталарыбызны төзәтергә, яхшылап укый алган кешеләргә Бөтен Коръәнебезне дә бу аебызда һәр көне берәр пара иттереп укып, бөтен Коръәнне чыгып торган булсак, укып чыксак, бигрәк тә хәерле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм исән вакытында Җабраил алейһиссәлам Рамазан шәрифтә һәр көне укытадыр иде. Ахыр гомерендә ике кат Рамазан шәрифтә Пәйгамбәр алейһиссәлам укып чыкты. Коръән Кәримне уку изге эш. Коръән Кәримнән аңлаганың, белгәнең белән гамәл итү бу безнең изге вазифабыз һәм дөнья ахирәт бәхтебезгә сәбәп. Вәссәламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатуһ. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дөнья Коръән Кәрим укый. Әйт, шунысы хактыр ки, бәндәләр белән барлык җеннәр бергә җыелышып, берсенә берсе ярдәм итешсәләр дә, Коръәнгә охшаш башка китап майданга китерә алачак түгел, диген. Дөнья Коръәнсез яши алмас. Чөнки Коръәннең инүен бу җиһан 5 миллиард еллар чамасында көтте. Аллаһының Хира тавында Җабраил алейһиссәлам ярдәме белән пәйгамбәребезгә Икра бисми раббика аллази халака Укы аяты белән индерелә башлаган Коръәнне хәзерге вакытта миллиардларча кешеләр укый башлады. Күкләрдә һәм җирләрдә булган барысы да Аллаһны зикер итәләр. Дөньяда Коръән укылгач, караңгылык таралды, җансызлар терелде, йолдызлар нурланды. Ул көннән башлап бу көнгә кадәр дөнья тын да алмыйча аны тыңлаганнарга Коръәнне укый. Һәр заман җир йөзенең бар тарафларында да миллионнарча кешеләр Коръәннең сүзләре белән Аллаһыга шөкер итә. Дөньяның бар ягында да мөселманнар Коръәнне иң кәмендә 10 тапкыр башыннан ахырынача укып чыгалар. Шул ук вакытта дөнья атмосферасы Коръәннең миллиардларча баскысын табигатьнең йөзендә ясый. Һич арымыйча, йөз еллар дәвамында өзлексез Коръән укучысы бардыр бу дөньяның. Аны тыңлаган йолдызлар елмая, гөлләр назлана. Галәм аңа симфония булып үзе кушыла. Туктаусыз әйләнештә булган дөньябызның Коръән укучыларын галәм үзе тыңлый, хайран тамаша итеп. Коръәннең Аллаһ тарафыннан индерелгәненә ышанмаганнар, үзләре бер китап язсыннар да, аны дөньяга укытсыннар һәм галәмнәргә тыңлатсыннар. Яисә китапларын үлем түшәгендәге бер чирле кешегә укытсыннар да, аңа тыңлатсыннар. Яисә аны ахирәттә булучыларга багышласыннар. Каберләрне һәм кабердән аермасы булмаган дөньяларны аның белән нурландырсыннар. Яисә бу китап белән тереләрнең кальб һәм рухларына тормыш бирсеннәр. Мәгънәсен белгән һәм белмәгән һәр кешегә, һәр тын алышында аның белән хозур һәм рәхәт бирсеннәр. Яисә аның белән әүлияләр җитештерсеннәр. Аның белән падишаһларга һәм колларга, галимнәргә һәм наданнарга бергә дәрес бирсеннәр. Аның белән халыкларны тәрбия итсеннәр. Аның белән җир йөзенә гаделлек таратсыннар. Аның белән чирлеләргә шифа бирсеннәр. Аның белән кешеләргә һәм җеннәргә дөрес юлны күрсәтсеннәр. Аның белән 100 еллар дәвамында кыйтгаларга солтанлык итсеннәр. Аның белән иң усал халыкларның начар гадәтләрен тиз арада ташлатсыннар. Аның белән иң кыргый милләтләрне мәдәнияткә ирештерсеннәр. Аның белән галәмнең китабын укытсыннар. Аның белән кояшны, айларны, тауларны, диңгезләрне, кышларны, чәчәкләрне сөйләштерсеннәр. Аның белән дөнья һәм ахирәтне бер китапның битләре кебек әйләндереп укытсыннар. Ул китап турында меңнәрчә җилд китап язсыннар һәм аның һәр хәрефеннән бер кыйммәт чыгарсыннар. Аннан соң куллары белән язган китапны китереп, йөз миллионнарча кешеләргә ятлатсыннар. Миллиардларча кешеләргә гасырлар буена кабат-кабат укытсыннар. Һәм бер хәрефен дә үзгәртмичә, аны йөз елларча сакласыннар. Галәмнәр әфәндесенең ничек могҗиза күрсәткәнен 14 гасырдан соң күзләре белән күрергә теләгәннәр, я дөньяны Коръән укыганда тыңласыннар, я мөселман намаз укыганда тамаша итсеннәр. Я булмаса, 14 гасыр Коръәннең дәверләргә укыган фарманын тыңлатсыннар. Әгәр колыбыз Мөхәммәдкә индергән Коръәндә бер шигегез бар икән, әйдә, аңа охшаган бер генә сүрә әйтеп карагыз. Аллаһтан башка бөтен булган ярдәмчеләрегезне чакырыгыз. Әгәр әйткәнегез дөрес дисәгез. Бакара сүрәсе 23 аят.